Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы нәтиҗәле эш көне тели. Бүген 15 июнь, пәнҗешәмбе көн. 16 яшьлек егеткә бәрән канын агыза. Бу факт уникаль дип санала. Чөнки канның 4 төрле группалары барлыгы 200 ел үткәч кенә билгеле була. Балаларның шәйге ялын күңелле һәм мавыктыргыч җитәсе килә. Бу эштә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры безгә ярдәмгә килә. Каникулларда Тинчурин театрында кунакта дип исемләнгән уен тамашага килегез. Ул бүгеннән башланып китә. Бу турыда тулырак без студиябыз кунагы Тинчурин театрының әдәби бүлек мөдире Гөлназ Бәдретдинова белән сөйләшербез. Гөлназ, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле теләр. Кайсы гына бала инде кунакка барырга яратмый икән? Чөнки сабыйлар теле белән әйтсәк, кунакта бит нинди матур тәти әйберләр бар. Менә Тинчурин театры балаларыбызга нинди тәти әйберләр әзерләп куйды? Без махсус җәйге яллар өчен яңа квест булдырдык. Гомумән безнең ел дәвамында төрле квестлар балалар өчен чыга. Алар гел берәр темага бәйле. Бу җәйге ялга бәйле июльдә уза ул квест. Анда балаларны төрле театр артистлары төрле мультфильм һәм әкият геройларына киенеп төрле нокталарда балаларны каршы ала. Анда экскурсия рәвешендә генә түгел, уен рәвешендә бара ул театр белән танышу һәм театрга мәхәббәт уяту. Безнең театрда гомумән балаларга зур игътибар бирелә. Без ел сайын балалар өчен спектакль чыгарабыз. Быел Татар театры тарихында беренче тапкыр спектакль дәрес чыкты безнең. Татар теле, сәхнә теле дигән ул инде бөтен мәктәпләрне йөреп чыккандыр дип уйлыйм. Шуңа күрә менә көтеп калабыз балаларны. Анда Казан балалары, татар балалары гына түгел, Казанга килгән кунак балалар да килә. Әйе, районнан булсымы, авыл мәктәпләреннән булсымы? Башка өлкәләрдән, башка шәһәрләрдән туризм киң җәйгән инде хәзер Казанда. Алар да театрга килә. Квестта бик теләп катнаша. Димәк, барлык балаларыбызны әлеге уен тамашага, квестка чакырып калабыз. Гөлназ, безнең бит әле менә җәй дигәчтән инде ул әлбәттә театраль сезоннарның тәмамлану чоры һәм сезнең дә белүемчә 29 июнь көнне Яратам бетте китте дигән спектакль белән 89-нчы театраль сезон тәмамлана. Менә быелгы театраль сезон гомумән сезнең өчен нинди уңышлар китерде? Шул турыда сөйләшеп узыйк әле. Бик күп уңышлар булды быел. Әмма бер турында әйтәсем килә. Ябылу алдыннан безнең тагын бер зур премьера көтелә. 27 июнь көнне Туфан Имаметдинов куйган Җилкәнсезләр спектакле. Кәрим Тинчурин Җилкәнсезләр. Ул интерактив спектакль була. Анда әзрәк серне ачам. Тамашачы сәхнәдә утырачак. Артист белән бергә. Әйе, алар түгәрәккә җыелачак. Шуңа күрә килегез. Анда тамашачы саны чикле. Шуңа күрә без көненә 2 тапкыр күрсәтәбез аны. 27 июнь көнне була. 27 июнь көнне сәгать ничәдә икән дип тәүшләп аңлатып узык? Сәгать 1-дә һәм 7-нче яртыда. 2 тапкыр. Бик кызык әйе, гадәттә бит инде театраль сезон тәмамланар алдыннан премьералар булмый торган иде. Менә Тинчурин театры шундый үзенчәлекле адым ясаган дип әйтергә кирәк. Чөнки без бу премьера белән 2нче сезонга әзерләнәбез. Бу башлангыч була, чөнки безнең киләсе сезон юбилей сезон, театрыбызга 90 ел тула. Аның турында соңрак сөйләрмен. Уңышларга килгәндә безнең сезон, безнең бит инде узган елда юбилей елы иде. Кәрим Тинчуринга 135 яшь тулган. Шуңа күрә без сезонны ачтык Кәрим Тинчурин тәрҗемәсендә Хан кызы турындагы спектакль белән. Аны Венгриядән килгән татар Сәрдар Тагировский исемле татар режиссеры куйды. Без ул спектакль белән Һөнәр фестивалендә катнаштык, тантанада бүләк алдык. Ул бик уңышлы спектакль булды. Аннан безнең чыкты инде төп премьера дип әйтик, Идегәй дастаны. Аны безнең баш режиссер Туфан Имаметдинов куйды. Ул ислам диненең 1100 еллыгына 100 еллыгы кабул итүенә багышланган иде. Аның белән дә без зур уңышларга ирештек. Тантана премиясын алдык. Аннан Алтын битлек экспертлары килеп карады. Менә узган атнаны гына ул спектакльне бик югары бәяләделәр. Әмма аның нәтиҗәсен без көз көне күрәбез. Алар көз көне
исемлек чыгара. Аннан безнең Ркаил Зайдулла пьесаны нигезләнгән Ашина спектакле чыкты. Аны да чакырылган режиссер Кудил Сурказакбаев. Аның белән дә уңышка ирештек. Ашина спектакле безнең арт миграция дигән яшь режиссерлар фестиваленә сайланып алынды. Анда җиңүче дип дә атыйлар инде аны. Анда безнең республикадан 3 театр гына керде менә безнең Ашина төп программада. Камал театрының көл спектакль махсус программада һәм Кореев театрының Рөстәм маҗаралары дигән балалар программасында. Ул фестиваль ел сайын Екатеринбург шәһәрендә узайды, әмма быел алар аны күчмә фестиваль итеп үзгәрттеләр һәм Казанга киләләр. Шуңа күрә сентябрь аенда рәхим итегез безнең театрга фестиваль спектакльләрен карарга. Гомумән алганда әйтергә кирәк, Ценчурин театры ничектер ул тарихка йөз барды. Менә шул Хан кызы турандык спектаклен алып карасак та идегәй. Гомумән алганда достаннар теле бик авыр дип әйтсәк тә, без моны кабатлап килдек, ләкин тамашачы аны бик җылы кабул итте. Шулай бит һәм инде бик күп матур кайтавазлар да яңгырады әлеге спектакльләр буенча. Ул искиткеч матур спектакль булып чыкты, аны кино караган кебек карыйсың, аның ут бизәлеше, музыкасы искиткеч матур. Аның тарихы да кызык. Туфан Имамеддинов миңа инде әдәби бүлек мөдире буларак әйтте, миңа идегәй алып кил диде. Мин инде аңа 2 пьесаны алып килдем. Юнус Сафиуллин белән Анакы Исәнбәт үзе язган пьесаларны аларды да бер сүз дәшмичә китте. Аннан бер заман узгач миңа китап теге 600 битлек дастан китабын тотып керде дә әйтә, мин моны куям ди. Мин бераз аптырап калдым, мин әйтәм, монда рольләрдә бүленмәгән, бу бит сәхнә өчен яраклаштырылмаган текст. Аннан инде тора бара без аның белән эшли башладык, ул бер сюжет линиясын сөйләде, кыскарттык текстны, кайдадыр бер өлешләрен үзебез истәдек. Менә спектакльне карагач, мин инде шуңа инандым. Ул шулай булырга да тиеш иде. Чөнки менә без бит Шекспирны прозада куймыйбыз, biz аны ничек бар шулай куябыз. Автор язганча. Дастанны да менә нәкъ шулай куярга кирәк булган икән дигән нәтиҗәгә килдегез. Димәк, әгәр дә әле безнең бит менә бу 29 әле ябылагына театраль сезон кемнәр идегәй достанын килеп карый алмаганнар, үз күзләре белән күрмәгән, рәхим итегез, Кәрим Тинчурин театры ишекләре һәрвакыт ачык. Инде өлгермәсәгез, киләсе сезонда көтеп калабыз. Менә киләсе сезон дигәннән 90-нчы театраль сезон дип без сүз башлаган идек. Нәрсәләр көтелә? Тагын бер сорауга җавап бирмәдем. Ни өчен тарихка йөз бурдык? Чөнки безнең әйтеп киттем, Кәрим Тинчуринга 135 яшь тулды. Аннан бу ислам динен кабул итүгә зур бәйрәмнәр булды. Аннан киләсе елда безнең өчен бик мөһим ел. Театрыбыз оешканга 90 ел. Шуңа күрә без әкрен генә аңа да әзерләнә башладык. Шуңа күрә без Тинчурин әсәрләрен күбрәк куйдык быел да. Киләсе елга да планнар бар. 90 еллык дигәндә без инде хәзер әзерлек эшләре башланды. Без Заһидә Тинчуринага багышланган спектакль куябыз. Заһидә Тинчурин ул Кәрим Тинчурин хатыны гына түгел, ул Сәйяр труппасының актрисасы да. Ул бик ул шәхес, ул Кәрим Тинчуринның мирасын бүгенге көнгә безгә хәтле җиткергән шәхес. Шуңа күрә без аның язмышы да бик аяныч. Ул гади гына спектакль булмый, без аны фэшн спектакль дип атадык, чөнки ул костюмнарга зур игътибар бирелә һәм ул театр сәхнәсендә бармый, ул Спас манарасында була. Менә бит, бик кызык. Чынлап та бик зур планнар сезнең, бик шатбыз сезнең өчен. Гөлназ, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм шулай итеп без инде сезгә уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Без инде бүген җәйге яллар дип башлаган идек сүзебезне. Җәйге ялларыгызны файдалы итеп үткәрегез дигән теләктә без сезне Түбән Кама шәһәренә сәяхәт кылырга чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезне бүген Әкият иленә сәяхәткә чакырабыз.
Менә инде 6 елга якын безнең Түбән Кама яр буен шушындый гадәти булмаган бина бизәп тора. Кай вакытта аны безнең шәһәребезнең энҗесе дип атыйлар. Бина эчке яктан да, тышкы яктан да бик матур. Бу бина безнең халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов Сарим улы истәлегенә багышланган. Әхсән Саримулы Фәтхетдинов 1939 елның 7 июнендә Ширмешән районы Урман асты Үтәмеш авылында туа. Һөнәри белемне ул Түбән Тагил педагогия институтының сәнгать графика факультетында ала. 1969 елда Татарстанга кайта һәм 30 елдан артык Түбән Кама шәһәрендә яши һәм иҗат итә. Әхсән Фәтхетдинов ул рәссам, сынчы, нәкышче, агач уймалар остасы. Ул Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Ул Россия һәм Татарстанның рәссамнар берлеге әгъзасы. Әхсән Фәтхетдинов үзенең иҗаты белән татар халкының җанын ачып бирә ди аның турында сәнгать белгечләре. Чыннан да, ул тудырган рәсемнәр һәм агач скульптуралар һәр кемне татарның рухи дөньясы белән таныштыра. Ул көннәр буе ялгызлыкта, үз-үзе белән сөйләшә иҗат итә иде дип сөйли аның турында замандашлары. Агачларны ул бармакларына сөял чыкканчы эшкәртә торган булган. Ул шулай итеп аларны иркәләгән. Ияләр циклы Әхсән Фәтхетдинов иҗатының югары ноктасы. Әлеге сериядагы эшләре өчен ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Кем соң ул ия? Ияләр образы ислам диненә кадәр булган тәңречелек чорына карый. Әхсән Фәтхетдинов ышануы буенча һәр нәрсәнең үз иясе бар һәм кешеләр аларга яхшы мөгамәлә күрсәтергә тиеш. Әхсән Фәтхетдиновның бу композициясында 60 ия бар. Ул әйткән, бу мин һәм минем ияләрем дигән. Бу ияләр сезгә барыгызга да ярдәм итәчәк дигән. Әхсән Фәтхетдинов бик күп татар фольклоры китаплары, әкиятләр укыган. Һәм ул монда шушы ияләрне, шушы образларны очраткан һәм инде аның соңыннан бер артлы эшләре туып торган. Ул аларны иң беренче аерым итеп иҗат иткән һәм инде соңыннан аларга моңсу булмасын өчен, аларга иптәшләр булсын өчен, аларны бөтенесен дә шушы зур эшенә җыйган. Әхсән Фәтхетдиновның сынлы системасында төрки фольклорның төрле чыганакларыннан алынган мотивлар, шәрык әдәбияты, Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Рауил Фәйзуллин шигърияте үрелә. Мәсәлән, ул Рауил Фәйзуллин шигырьләренә иҗат ителгән рельефлы скульптуралар төркемен төзи. Ул татар халкының кире кайтмас югалтулары, азаплары белән сугарылган. Кабер ташлары, зират. Зиратта кешеләр генә күмелмәгән. Анда халыкның тормышка ашмаган хыяллары да күмелгән. Кемдер шигырь язып бетермәгән, кемдер җырын җырлап бетермәгән, кемдер сүзен әйтеп бетермәгән. Җанын бушатырга теләп, Әхсән Фәтхетдинов дусты, шагыйрь Рауил Фәйзуллинга хатлар яза торган булган. Соңрак бу хатларны Рауил ага Әхсән хатлары исеме астында бастыра. Чынлыкта аларны хат дип атап та булмый. Бу рухи көндәлек. Анда көндәлек гади күренешләр түгел, уйлый белүче кешенең җан авазы, тирән фикерләре тупланган. Әхсән Фәтхетдинов Равил Фәйзуллинга 60-ка якын хат язган. Һәм инде менә Равил Фәйзуллин әйтә, ул хатларны машинада бастыргач, бер хаты 60-70 биткә кадәр җитә дип әйтә. Әхсән ага шулай ук атларны сүрәтләргә яраткан, бигрәк тә аларның моңсу күзләрен.
Татарстанның халық рәссамы Әхсән Фәсхетдинов музейі ашылғаш, бізге қонаққа аның хатыны Таисия Дмитриевна килгән иде. Һәм ул шундый сүзләр әйтте. Кызганычка каршы безнең балаларыбыз булмады. Ләкин менә бу эшләре, бу иҗат җимешләре ул аның балалары. Һәм менә ул бик шат булыр иде. Аның балалары шундый матур, йортлы булганга. Моннан 6 ел элек татар халкы зур югалту кичерде. Сандугачлар да ул кичне сайравыннан туктап калды. Чөнки халкыбыз моңлы кызын Әлфия Абзалованы мәңгелеккә югалтты. Тапшыруыбызны Әлфия апабыз истәлегенә багышлап, җыр белән тәмамлыйбыз. Аның рухы шат булсын.现实